الحمد لله الذي زين السماء الدنيا بزينة الكواكب الثابتة والسيار، وأحيا الأرض بمياه العيون والأنهار، كور النهار على الليل وكور الليل على النهار، خالق العبيد والأحرار وخالق الجنة والنار، الذي وعد للمتقين جنات تجري من تحتها الأنهار، وعذب المنافقين بدرك الأسفل من النار. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المختار، وعلى أصحابه الأخيار، خصوصًا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى أئمة رضوان الله عليهم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بزنا الله هدايتك كندرجان көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган, барыбызга да бүген шушы мубарак мәчеткә килергә насыйп иткән Аллаһ субхана ва таалагә хәмд сана мактауларыбыз булса иде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахабаларга, табигиннарга, газиз булгар бабаларыбызга, газиз әтиәниләребезгә, әби бабайларыбызга, бүгенге көнгә кадәр дин исламны күз нурларыннан да артыграк саклап калдырган газиз кардәшләребезгә җомга көнне кылган дуаларыбыз сәлам булып һәм дә дуа булып барса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, чистарынып, пакланып, Аллаһ Тәаләнең йорты мәчеткә килгән. Фас'ау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыгыз, кытылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып җомгага килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җомгаларыбыз, Аллаһ кабуллардан кылсын. Раҗаб айының 3нче җомгасы Аллаһ субхана ва тааля күрергә насыйп итте безгә. Киләчәктә Шәгъбан айларын, Рамазан айларын бергәләшеп күрергә Аллаһ Тәалә насыйп этсен. Ничек кенә куркытмыйлар, нинди генә хәбәрләр юк. Нәрсә генә булса да, үткән җомгада аны турында сөйләгән идек. Без мусламаннар нәрсә генә булса да Аллаһ Тәаләнең тәкъдиренә, Аллаһ Тәаләнең безгә җибәргән менә шушы язмышыбызга дип әйтәбез, инанганбыз, язмыштан узмыш юк дигән шикелле Аллаһ Тәаләнең тәкъдиренә, әҗәленә без инандык. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер мубарак хадисендә әйтте: "Иннал муъмина ю'җару ала амалихи куллихи хатта шауку юшакиху." Муъмин бәндә үзенең нинди генә булса да бер авыру килсә, нинди генә булса да бер бәла килсә, шушы авыруга, бәлагә сабыр итсә, Аллаһ Тәалә аңар әҗрен бирә, савабын бирә. Кайберләре сахабалар сырый торган булганнар: "Нигә җибәрмисең миңа бәлане? Нигә шул кадәр без тыныч имин җирибез? Нигә безне оныттыңмы?" дигән шикелле. Нинди генә хәтта Пәйгамбәрбез әйтә, кулына бер шәүкә, бер инә генә кирсә дә, бүген бездә шырпы диләр, заноза диләр. Кулына бер заноза гына, шырпы гына кирсә дә, шуның өчен сабыр итсә, шуның өчен әҗрле, саваплы була. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, нинди генә авыру килсә дә, кайбер вакытны урысча әйтмешли, сами нагнетаем. Артык үзебез арттырабыз, күпертәбез дә, аннан соң үзебезгә бәлане телебез белән чакыртып китерәбез. Маша Аллаһу кана ва ма лам яша лам якун. Аллаһ Тәалә теләгән нәрсә була, Аллаһ Тәалә теләмәгән нәрсә булмый. Үткән җомгада шуны сөйләгән идек. Кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Аҗабан ли амри муъмин, инна амраху куллаху лаху хайр, ва лайса залика ли ахадин илля лил муъмин." Пәйгамбәрбез әйтә, муъминнең хәле гаҗәп ди. Без мусламан муъминнәрнең эшләре гаҗәп. Нинди генә булса да бер бәла килсә, шушы бәлагә сабыр итәбез, һәм шушы нәрсә өчен әҗрле, саваплы була. Нинди генә булса да бер шатлык килсә, бер байлык килсә, ниндидер бер мәртәбә килсә, шөһрәт килсә, шуңар нишлибез? Шуңар әлхәмдүлиллаһ дип шөкранә кылабыз да, шуңар әҗрле, саваплы булабыз. Ин асабатху саррау шакар فكانت له خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Нинди генә булса да шатлык килсә, сөенәбез, әлхәмдүлиллаһ дип Аллаһ Тәаләгә рәхмәтебезне әйтәбез, кайгы килсә, шуңар сабыр итәбез. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә күп кеше
авырлыклар күрде. Булай сәфәргә китә алмады, сәфәрдән кайта алмыйча яталар. Күпме кеше акчаларын югалтты, күпме кеше үзенең процентларын югалтты, акциялар төште. Моңар да аптырага түгел, бу Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте. Бирелмәгән садакалар, бирелмәгән закатлар, мискиннәргә, ятимнәргә, гариб гарабаларга һәм дә мохтаҗларга ярдәм итмәгән әйберләрне Аллаһ Тәгалә әкренләп чистарта башка юл белән. Ничә миллиард акча югалды доллар белән күпме байларның. Дөрес. Әле шуңар булса да Аллаһ Тәгаләдән дип белмибез моны. Так получилось дибез, нинди төрле сәбәпләр табабыз. Аллаһ Тәгалә төрле юллар белән менә шулай итеп безнең малыбызны арттыра һәм төрле юллар белән безнең малыбызны әзәйтә. Кемдер авырты икән. Нинди генә булса да авыру белән шушы авыру яна килгән вакытта нишлибез? Һәрбер мусламанның өстендәге булган бурыч, аның 6 мусламанның өстендәге булган хаклары бар. Барсында әйтеп тормыйбыз, шуның берсе, әгәр дә авыртса бер кеше, аның янына килеп гыядәтул мариз дип атала. Гыядәтул мариз дигән сүз кайта килү. Не только один раз прийти и спросить, как у него здоровье, а может он 10 месяцев будет лежать, может он 3 года будет лежать. Аның янына айга бер барасыңмы, 2 айга бер барасыңмы, кайта авыру янына килү. Аңар ашарга кирәкми, аны ашатучылар бар. Аңар киемдә кирәкми, аңар ниләрне, подгузникларны, памперсларны алмаштыручы кешеләр бар. Аңар нәрсә кирәк? Аңар кирәк менә шушы муамәлә, урысча әйтмешли, общение кирәк. Мине оныттылар бөтенсе дә, мин бай вакытта, көчле вакытта бөтенсе дә янымда иде. Менә хәзер шундый хәлгә төшкәч, барсы да мине ташладылар дип җылап ятмасын. Кил аның янына. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның бер хадисен искә алабыз. Дахала набий саллаллаһу алейхи ва саллям раҗулан мариз. Бер авыру кешегә пәйгамбәрбез керде дә, фақала ли хада раҗул. Әйтте ул кешегә, тахуран иншааллаһ. Пакланырсың иншааллаһ. Сәламәтләнерсең димәде. Яшың ничә сен димәде. Синең нинди вирус эләкте, гриппмы, ангинамы, анда геморроймы дип сорамады. Нәрсә диде? Тахуран иншааллаһ. Пакланырсың, очистишься. Шуның өчен авыру янына килгән вакытта аның тәртибе бар. Авыру янына килгән вакытта шыпыртынып килергә дә, сәлам бирергә дә, иншааллаһ, менә шушы авыруларың сиңа кафарат булыр. Аллаһ Тәгалә сине чистартыр, очистит дип, матур итеп әйтәсең дә, артык зак итеп сорамыйсың. Нинди авырусың синең, давлениең ничек соң синең, кан басымың ничек, менә температураң ничек дип кирәкми сорарга. Бер танышым бар иде. Абзый, хәлең ничек соң дип авыру янына килсәң, сорамагыз минем хәлемне дип әйтә. Сорама минем хәлемне. Ул туйды инде бөтен кешегә үзенең авыруын әйтергә. Лучше син сөйлә аның белән башка бер нәрсә сөйлә, бер хадис сөйлә. Теләсәң бер көлке бер әйбер сөйлә, күтәр күңелен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килде дә бу кешегә нәрсә ди? Тахуран иншааллаһ. Пакланырсың иншааллаһ. Ләкин раҗул кана муташаиман. Бу кеше ниндидер бер төрле шымлы нәрсәләргә ышана иде. Имеш, менә миңа әйттеләр, менә теге сихерче килде, менә төшемдә күрдем, тегелә әйттем, булай әйттем, андый кешеләр бик күп. Верит в дурные предзнамения. Кирәкми әллә нәрсәләр уйларга. Кирәкми башыгызны юк бар нәрсәләргә катырырга. Аллаһ бирде авыруны, иншалла бирер аның давасын да. Юк, менә теге кеше керде, ул миңа күз тиерде. Теге кеше миңа шәй биргән иде, анда сабын калдырган иде, шул сабын белән кул жугач, шәйне эчкәч, минем тагы да авыртуым артты дип, кирәкми шомланмагыз. Теге кеше шундыйрак булган. Нәрсә дип пәйгамбәрбезгә? Тахур бәл хия алхамму тафур аля шейхин кабир тасиру кубур. Пәйгамбәрбезгә Алла разый булсын, рәхмәт я Расулуллаһ, үзең хәтлек пәйгамбәр килеп минем хәлемне белгән дип әйткән булса, тахур дигән сүзгә амин дип әйткән булса, шул я Расулуллаһ, пакланырмын гөнаһлардан дип әйткән булса, бәлки Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирер иде. Бу нәрсә ди? Пакланырсың. Менә минем шушы лихараткам, бу жар, лихараткам артып тора. Минем яшем дә карт инде. Менә шушы авыру мине хәзер кабергә алып китер инде ди.
Говорите, очистишься. Какой очистишься? Я старый, у меня лихорадка все усиливается, скоро меня, наверное, в могилу заберет, тип әйтәтігі кіші. Пeygamberimiz anı bilen spor etip durmadı. Nese di? Fena'am. İzen feyu'dik Allah bima tergabu fihi. Ayy alay bu sayarı. Allah Teala özünün tilegen neseni birir. Tigi neseni tilegen idi? Ularmın degen idi. Biraz vakit tutmadı, tigi kişi öldü. Şunun için biz kaybır vakitini orça etmişliği zayızlık sıradayım. Tilimiz bizge bele. Şunda amin deyip güne etken bulsak, elhamdülillah kabul bula. Yok sizlerle mullalar şulay deysiz, bütününüzde bana tanışlandırasız, bütününüzde eytəsiz, dua kılasız. Amina bittigi daru yardım etmedi. Benim bittigi invalidiniz bilmediler deyip eğer de otursa, yardım da bulmuyor, invalidiniz de ortatırgan bula. Şunun için nindigine avru dese de anar sabır etirgek gerek. Hem de avru yanına kirgen vakitte tahuran paklanırsın deyip etirgek gerek. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دخل عائشة رضي الله عنها فهي تشتكي الهمة. Ayşe anamız yanına Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kirdi. Ol Ayşe anamız jarda, lixarat kıda. Yetrisiot, kaltırata, şundi avru kilişiyata Ayşe anamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırı. Ma khatbuki ya Ayşe? Nerse buldu sana Ayşe di? Aytti, qalet humma la barakallahu fiha. Mina lixarat kildi, Allah'ın bir bereketi yok bu avruda di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti, la tasubbul huma fa innaha ta'kulul hataya ibn adama kema ta'kulun narul hataba. Yok avrunu sıkma. Avrunu sıkma. Nindigine bulsa da avru eğer de kildiyken ul avru adam balasının günahların aşı. Pıyıdayet naşı grihi kema ta'kulul narul hataba. Как огонь поедает дрова. Nişik etip utının yandırgan şekilde, bütünlüğü yok etken şekilde şu avrularga sabır etetirgan bulsak, şu avru bizning günahlarımızını paklaytıran bula. Şunun için muhterem aziz kardeşler, kimgedir Allah Teala birmi avru. Ol selamet de, bay da, kışlı da, lakin namazı da yok, urazası da yok, zina kılıp jiri, işip jiri, kışını rancitip jiri, urlu, dürüst etip hüküm etmi, avurtmi, ikin etkine 50 yaşta mı, 55 yaşta mı bu nişik etip iman sıngan şekilde sına da öyle. Buna bu kaygı. Allah Teala şiirde bilmedi, tuğanlarına da avur. O'zi de tövbe kılırga ilgirmedi. Tövbe kılırga ilgirmedi. Ne uspel pakayetse. Şunun için muhterem aziz kardeşlerim, eğer de kartaymış gününde ölüm aldığında Allah Teala bireyken şiir, nedir şiir, sınav. Şunu Allah'ın bulağı şekilde kabul ettirek gerek. Vaazını zağ etip silerge koşmadılar. Bizning diniye nazaratımızdan da, başka diniye nazaratlardan da vaazını kıskarak tuturga. Mına bunda imamlar da var. İkinti bilen azan bilen kavmet arası 10 minut 15 minut kitaydik. Mana şunu da kıskartırga gerek bula. Eğer de indi zağ etip meşitte bütünüzde jiyılışıp oturu da ders bulmayı hem mana selam verip bütünümüzde namazdan turgandan soň her birimizde kuruşup çıgabız bit. Kim kuruşak, kim kuruşmay. Mana bu kuruşunu da biraz to'xtatırga to'g'ri kele cemaat. Gajab tugul. Çünkü acayip değil, o farz değil. Eğer de o farz olsa, vacip olsa, Peygamberimiz koşkan olsa, bütünümüzde kuruşurdik, şaklanışırdık, obuşurdık. Yok, gerek mi? Tem böyle obuşurmak gerek mi? Bana kul verişip, şunun için kıskartabız. Vaazını bana bugün biraz 10 minutka kıskarttım. Hem bana selam bergenden soň tasbihimizni tartabız da Bismillah çıkıp kitabız, kullarımızın cevabız hem Allah Teala'dan soruyuz. Tövbe kilerek gerek. Şu tövbe turunda köp silendi, köp men tövbe kılsak Allah Teala bizning şistarta paklı. Tağı da şunu aytarak gerek muhterem aziz kardeşler, mena özümüzning Ministerstvo здравоохранения, selametlik saklao ministerligi bulsun, özümüzning vrachlarımız bulsun, davalaytıran vrachlarmı, tanış vrachlarmı, onlarning sözlerini tınlarga gerek.
Bir җирдә әгәр дә табиб булмаса, ул авылда яшәмәгез дигән сүзне беләсез. Дөрес тәвәккәлләргә кирәк, дөрес чистанырга кирәк, ниндидер бер авыру бар икән, башланган икән, шуны эшкәргә кирәк, чистартырга кирәк, давасы булмады икән, шифасы булмады икән, врачларга барып, ниндидер изоляциягамы, карантиндамы калырга кирәк. Бу гомум килгән бәла. Общая беда. Но еще не совсем беда. Иң зур беда нәрсә? Иң зур бәла, иң зур беда, иң зур банкрот, иң зур оттыру нәрсә? Иң зур оттыру 60 ел, 70 ел, 80 ел яшәп тә жан бергән вакытта синең укыган намазларың булмаса, тоткан уразаларың булмаса, тәүбәң булмаса, изгелегең булмаса, шул килеш дөньядан китсәң, менә шул хәсрәт. أمن أبو أورو ألو خسرت تقول صنعنا وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.